Кадерлі редакция ошы күндерде біздің өсін сикхед яқын, қадірлі болған тұрмыш иптәшім әсейбід, өлесейбід әзілі яныда қызы Ефремова көркем юбилейін 60 яшын білділей. Хейклі кіші бізді ғумыр байрамынан тәбірік етіп йөрек түріндегі ең изге тілектері бізді рәхмәт хүздерін юллағыбы дейлетіп башлана бірінсі хат юлдары. Ол 1963 елдің 12 октябрінде Баймақ районы Қаратал ауылында дүнияға келе. Мәктәпті оңышлы тамамлағандан һуң Белорет педагогия училищесында белем ала һәм юллама буенча эшкә Өфөгә ибәрелә. Балалар баксаһында хезмәт юлын башлай. Әле хаклы ялда булса ла хайлаган һөнәренә тугры кала. Атайыбыз белән бергә 2 балага, кызлары Юлия һәм улдары Юрийга гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әле янсәрдәре Азалияга бәхетле өләсәй олатайлар. Кадерлебез дип өндәшә һезгә балаларыгыз. Һине ер йөзендәге иң яхшы әсәй, иң хәстәрлекле тормыш иптәше, иң назлы өләсәй. Без һине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Һиңа ниндәй генә теләктәр әйтһәк тә әзгү. Дөньядагы бөтә яхшылыкты йыган олы йөрәгең, безгә карата булган хәстәрлегең, фәһемлегең эшләрең, ярдәмең өчен һинең алдыңда баш иябез. Сикһез рәхмәтебезне белдерәбез. Ошы матур юбилейң 60 яшың менән котлап, һиңа йөрәк түрендәге иң изге теләктәребезне yetkерәбез. Ходай һине сәламәтлектән, бәхеттән айырмаһын. Киләсәктә балаларыңдың изгелекләренә һөйенеп, тугандарыңдың күңел йылыһын тоеп, уларга терәк булып, атайыбыз менән парлы, бәхетле гомер кисерүегезне теләйбез. Изге теләк назлы һүздән башка табып булмай затлы бүләкте. Безнең өчен бик тә кадерлеһең, бик тә якын, бик тә кәрәкле. Без теләйбез һиңә зур бәхеттәр, тән сихәтен, күңел тыныслыгын, озын гомер, якты тормыш юлын, шатлык, куанычларга тулһын. Кадерле безгә ак бәхеттәр, һөйнесләргә бай якты көндәр, дөнья рәхәтләренә кинәнеп, бәрәкәтле имин тормышта яшәргә ятһын. Күрһәткән изгелекләреңнең игелеген күреп, тормыш иптәшеңнең, балаларыңның, тугандарыңның күңел йылыһын тоеп, безне куандырып, озын-озак еллар яшәүеңне генә теләйбез. Туар таңдарың тыныс, килер көндәрең имин булһын, кадерле без дип, йылы теләктәрен һәдия тормыш иптәшегез Валера, кызыгыз Юлия, кияүгез Илнур, янсәрегез Азалия, улыгыз Юрий юллай. Әсәйімдің надлы қарашынан мұңғу дүниям балқы емілірек. Әсәйім істен алған елы икмәк, алма хүрмәләрдән тәмілірек. Әсәйімдің Ағыш бір сударым тарала. Ей Құдайым ғазиз әсәйімді, бәле қазалардан арала. Әсәй бәғрім Hünümet nurun bitin, İn kadirli yaşav yarım bitin. Durmuş yollarımda bul yeneşe, Kaygı kürmesey men yaşa. Əsəyimdin yılı bir sudarım tarala. Ey Xudayım ғазиз әсәйімді, бәле қазалардан арала. Ей Xudayım ғазиз әсәйімді, бәле қазалардан арала.
Әсәйдердің изігі көңілінен Ерде илхам алып яшайбыз Хевің алда мәңгі бұрыслы біз Ғұмыр бүләк иткәл кіші біз Әсәй бәғрім, хүнмәт нұрым бітхин Ең қадірлі яшәу ярым бітхин Тұрмыш юлдарында бұл янәшә Қайғы күрмә әсәй, ұзақ яша Әсәйімдің йылы үзәрінен Ағыш бір сударын таралар Әй Құдайым ғәзиз әсәйімді Бәлә қазалардан аралар Әй Құдайым ғәзиз әсәйімді Бәлә қазалардан аралар Бәлә қазалардан Дорогая Зилия Инузаковна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья и здоровья. Спасибо вам за наше детство. Работа такая есть, забота о наших детях, профессий других не счесть, важнее же нет на свете. А вы знаете ли, что воспитатели людьми помогают хорошими стать детям со всей земли? Людьми помогают хорошими стать детям со всей земли. У вас волшебный есть секрет, как подружиться с малышами, открыть весь мир, весь белый свет и стать для них почти что мамой. Вас с днем рождения хотим сегодня от души поздравить. Пусть Богом будет дом храним, в семье уют пусть будет править. Работа ваша, дом второй, вы наших деток бережете. И согревая добротой, вы знания новые даете. Пусть в вашей жизни будет все, о чем мечтали и хотели. И счастья, радости еще, успехов в вашем сложном деле. Детей научить читать, поведать о тайнах счета, помочь обо всем узнать. Такая у них работа. А вы знаете ли, что воспитатели людьми помогают хорошими стать детям со всей земли? Людьми помогают хорошими стать детям со всей земли. И пусть не всегда легко, проблем с детишками много, но вспомни выпускников, которым ты дал дорогу. А вы знаете ли, что воспитатели людьми помогают хорошими стать детям со всей земли? Людьми помогают хорошими стать детям со всей земли. Поздравляем с юбилеем, поздравляем с днем рождения. Поздравляем с юбилеем, с днем рождения! Поздравляем! Ура!